أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый курку белән куркыгыз, үлә күрмәгез, үлә күрегез, факат мусульман хәлендә генә." Я әйюһан насу тақу раббакум аллази халакакум мин нафсин вахидах. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әй кешеләр, үзегезнең Раббыгыздан куркыгыз, кайсысы ди, сезне бер кешедән барлыкка китерде ди. Ва халака минха зауҗаха, һәм шуннан хатын-кызны барлыкка китерде ди. Ва бәсә минкум риҗалан кәсира ва нисаа. Һәм шушы ике кешедән ди дөньяга кеше бик күп ир-атларны һәм хатын-кызларны дөньяга чәчте ди. Ваттакуллах ләзи тәсәәлүнә бихи вәл архам инналлаһа кана алейкум ракиба. Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз һәм инде туганның җепләрен өзүдән куркыгыз ди. Я әйюхәлләзина аману тақуллаһа кулу каулян сәдида. Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз һәм яхшы сүзләрне генә сөйләгез ди. Бисмиллахи рахмани рахим, вассалату вассаламу аля набийна Мухаммад, ва аля алихи ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатуху. Бүгенге вагаз булачак тәмәке тарту буенча. Тәмәке тарту ул эпидемия кебек дөнья күләмендә шул хәтле күп таралган. Ул эпидемия кебек. Менә эпидемия була бит әле. Э, грипп буламы ул, коронавирус буламы ул. Һәм башка менә шундый эпидемияләр моментом тарала. Нәкъ шулай ук тәмәке тарту да эпидемия дип атала бу. Моментом бөтен дөньяга таралган менә шушы тәмәке тарту. Хәтта 14 яшькә хәтле балалар да тәмәке тарта. Мәктәп балалары да тәмәке тарта. Хәтта безнең мәктәптә дә тартучылар әз түгел, арасында инде мәктәп укучыларының инде. Но Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, ул буенча Мен ра'a минкум минкум э, мункаран фалюгайирху биядихи. Кем дә кем дие начарлыкны күрсә дие, үзенең кулы белән үзгәртсен ди. Фа илләм ястатих фа билисанихи. Әгәр дә ул үзенең кулы белән туктата алмый икән ди, ул вакытта теле белән туктасын ди. Фа ин фа ин ләм ястатих фа би кальбихи. Әгәр дә теле белән дә туктата алмый икән ди, үзенең калибы белән риза булмасын ди, йөрәге белән. Вә залика адгафул иман. И менә соңгысы диде, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, иманның иң түбән дәрәҗәсе диде. Иң заиф дәрәҗәсе диде. Шушы хадистә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисендә килә. Әгәр дә без күрәбез берәр кеше начарлык кыла, безгә кушты пәйгамбәр саллаллаху аны кул белән туктатырга. Ә кем кул белән туктата ала моны? Кул белән туктату бу турыдан туры да мәгънә килә дә, һәм күчермә мәгънәдә дә килә инде. Ягъни, әгәр дә син семьяда хуҗа, ир кеше Аллаһ Тәгалә куйды ир кешене хуҗа итеп, шушы ир кеше кыямәт көнендә Аллаһ каршында үзенең гаилә гаиләсе өчен җавап бирәчәк. Мәсәлән, үзенең гаиләсендә берәр кеше начарлык эшли, Алла кушмаган, ул аны туктатырга тиеш. Мәсәлән, берәр бала тәмәке тарта башлады икән, или хәмер эчә башлады, иң беренче ата кешесе моны туктатырга тиеш. Атасы булмаса инде ана кешесе. Чөнки ул җаваплылык тота Аллаһ каршында. Туктатмаса, ул гөнаһлы була. Әгәр дә кулы белән туктата алмый икән, теле белән дие. Кулы белән туктатырга көче җитми икән, теле белән туктасын ди. Ягъни кул белән туктату дигәндә, әгәр дә, мәсәлән, син мәктәптә директор икән, мәктәптә шундый нәрсәләрне күрдең икән, ул аны син туктатырга тиеш. Белән ничек булса да нинди нәрсәләр, нәрсәләр оештырып туктатырга тиеш. Анда Психологларны чакырасыңмы? Или аңлатасыңмы? Әлбәттә, беренче аңлату кирәк. Әгәр дә балага аңлатмасаң, ул аңламый, ярамый дисәң, ул бары аны тотачак. Но әгәр дә телең белән дә туктата алмыйсың икән, ди, калебең белән аңа риза булма, ди. Үзенең йөрәге белән аңа риза булма, ди. И шушы йөрәгең белән риза булмау, ул иманның иң түбән дәрәҗәсе, ди, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Но монда хадистә килә, беренчедән, син әти кеше туктатырга тиеш дигәндә инде, или директор, или һәм башка. Иң беренче син үзең начарлык эшләмәскә тиеш. Әгәр дә син үзең тәмәке тартасың икән, балага тартма дип әйтәсең икән, ул файдасы файда бирми. Эш оны өчен начарлыкны туктату үзеңнән башлана. Аннары уже үзенең семьянан башлана дигән. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисендә килә ни'матани махбунун фихима кәсирун минән наси ас-сиха вал фарагу. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, ике ни'мәтне ди кеше кадерен белмәс ди. Беренчесе сәламәтлекнең кадерен белмәс ди. Икенчесе буш вакытының кадерен белмәс диде. И чыннан да кеше шушы ике әйберне кадерен белми. Аллаһ Тәгалә безгә сәламәтлек бирде. Кеше үзенең кулы белән тәмәке тартып, үзенең сәламәтлеген бетерә. Үзенең рим, рюмка тотып, үзенең кулы белән сәламәтлекне дә бетерә, акылын да бетерә. Семьяга да зыян сала, җәмгыятькә дә зыян сала. И буш вакыт, ди Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Буш вакыт яшьләр күбрәк телефонда, өлкән кешеләр телевизорда инде. Да, анда, может, ул хәләл әйберне карыйдыр. Но вакыт үтә, Аллаһ Тәгалә безгә шушы вакытны бирде, файда китерер өчен, яисә дөньяга, яисә кыямәт көнне. Әгәр дә дөньяга да, кыямәт көнгә дә файдасы юк икән, ә нәрсәгә син аны карыйсың? Ул телевизорны. Ягъни телевизорны карарга рөхсәт ителә, әгәр дә анда безгә файда булса, или ял итү әзрәк кенә ял итеп алсаң, мәсәлән. Но син сәгатьләр буе аны төн буе кин телевизор карыйсың икән, вакыт үтә дә китә, кыямәт көндә Аллаһ каршына җавап бирәчәксең шушы вакыт өчен кая киткәнен инде. Шуның өчен Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, ике әйбер ди, Аллаһ Тәгалә безгә шул хәле нимәт бирде бит инде, шушы нимәтне ул кадерләмәс ди. Беренчесе сәламәтлек, икенчесе буш вакыт диде. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла тактулу анфусакум инналлаһа кана бикум рахима". Ва май яф'аль залика гудвана ва зульман фасауфа нуслихи наран ва кана залика аля Аллахи ясира. Ән-Ниса сүрәсендә 29-30 аятларда Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ла тактулу анфусакум". Үз үзегезне үтермәгез ди. Үз үзегезне үтермәгез, монда нәрсә керә? Үз үзеңә кул салу керә. Аллаһ Тәгалә әйтә, дөреслектә Аллаһ сезгә рахимны булды ди. Аллаһ Тәгалә безгә тормыш бирде, рахимны безгә, ә без кеше ди үз үзен кулла кул сала. Үз үзегезне үтермәгез, ягъни тәмәке тартып кеше үз үзен әкрен-әкрен үтерә башлый, сәламәтлеккә зыян баш, зыян итә башлый. Аллаһ Тәгалә бит сезгә рәхимле ди. Нишләп үз үзегезне үтерәсез ди. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә шушы нимәтләрне бирде әманәт итеп. Тән, мәсәлән, безнеке түгел, бу Аллаһ безгә аны бирде. Безнең сәламәтлекне Аллаһ бирде аны. Күзләрне Аллаһ бирде, акылны Аллаһ бирде. И шушы әманәт өчен без Аллаһ каршында җавап бирәчәкбез. Кеше бәлки уйлыйдыр, бу тән минеке, нәрсә эшләргә телим, шуны эшлим. Ну, әгәр дә тән синеке икән, алайса үлмә, нигә үләсең су алайса? Без аны булдыра алмыйбыз. Алайса авыртма. Нигә авыртасың? Без аны булдыра алмыйбыз. Чөнки тәнгә Аллаһ Тәгалә э, внушить итте. Авырта да ул, үлә дә ул, картая да ул. Шуның өчен тән ул безнеке түгел. Аллаһ безгә аны бирде, әманәт итеп, без аны сакларга тиеш. Хәмердән, тәмәкедән, зыян салудан шушы тәнне без сакларга кирәк. Авыртабыз икән, врачка барабыз, дәваланабыз, иншалла. Сәламәтлеккә файда китерергә тырышабыз. Әгәр дә кеше үз-үзенә зыян китерә икән ди, үз-үзенә үз-үзен үтерә икән ди, ул вакытта ди, Аллаһ Тәгалә шушы кешене тамукта яндыра ди. Җәһәннәмдә яндыра ди. Аллаһ Тәгалә аларны шушы аят белән безне куркыта. Аннары кеше тәмәкене алганда инде тәмәкене тартканда Аллаһ Тәгаләнең ачуына дучар була. Аллаһ Тәгалә шушы кешегә ачулана. Һәм кеше дөньяда яши, тәмәке дә тарта, хәмер дә эчә, казинодага да йөри. Акчасын да шунда туздыра. Әмма бу ул иблиска, шайтанга кол була. Шайтан әйттек инде моңар хәтле, шайтан кешегә начарлык ди. И шайтанның вәсвәсәсенә бирелеп, кеше отыш уеннар да уйный. Аннары динне дә ташлый, хәмер дә эчә, тәмәке дә тарта. Бу шайтанның вәсвәсәсе белән бу эшләнә. Галимнар единогласно бер сүз белән әйтәләр, тәмәке тарту харам дип. Чөнки кеше үз үзенә зыян китерә шуның белән инде. Һәм бер китапта язылган, әгәр дә кеше 25 сигаретны бер юлы тартып бетерсә. Менә 25 сигаретны бер юлы тартып бетерсә, 15 секундтан соң үләчәк дип әйтәләр. Но кеше сразу 25 сигаретны тартмый, ул инде берән-берән тарта. Шуның өчен ул э, сразу тиз генә үлми әле. Андары кеше тәмәкене э, андары тәмәке тарта икән. Тәмәке тарту, э, тарты ни өчен тарта ул? Ял итәр өчен дип инде. Менә эшли, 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 раз Перекур ясый. Әйдә перекурим дип тәмәке тарта. И шуны ял итәм дип уйлый инде. Да, монда әйтелгән инде бер китапта бераз ул моңар какой-то ял итү бирә, теге тәнгә рәхәтлек китерә. Но андары соңара кире кайта, и еще хуже була моңар. Нәкъ хәмер дә нәкъ шулай ук. Хәмерне эчкәч, беренче вакыт рәхәт. Но вакыт үткәч, башка да бәрә ул. Кешенең тизрәк айнысы килә, баш авырта башлый моны. Киресенчә дигән, инде тәмәке тоткарлый гына дигән. Хәтерне һәм игътибарны киметә дигән. Инде безнең инде динебез килде, Аллаһ та безгә биш аспектны сакларга куша. Биш нәрсәне. Акылны Аллаһ та безгә бирде, сакларга куша. Динне сакларга куша. Нәселне сакларга куша, мал-мөлкәтне сакларга куша. Инде кеше шушы тәмәке тарткач, дингә зыян китерә. Кайбер кешеләр Рамазан айда ураза тоталар. Шул сәбәпле уразага да керә алмый, ул дингә зыян китерә. Мәчеткә килә икән, аннан ис килә. Э, монда мәчеткә басучыларга, э, намаз укучыларга исе килеп, аңар кумачалый, матый. Фәрештәләргә матый шуны белән, начар исе белән. Хәтта Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, мәчеткә барсагыз, ди, сарамсак белән суган ашамагыз, ди. А тем более бу тәмәке, тәмәкенең исен теге фәрештәләр моны алар яратмыйлар. Фәрештәләр качалар шушы кешедән инде. Аннары тәмәке Менә, мәсәлән, тәмәке тарталар икән бүлмәдә. Әгәр дә тәмәке тарталар икән 4 сигарет шушы шушы бүлмәдә. И монда утыручыларга да сәламәтлеккә зыян килә икән. Мәсәлән, берәр кеше монда тарта, но без тартмыйбыз, и шушы бүлмәдә булган кешеләргә дә нык каты зыян килә икән аны сәламәтлеккә. Кайчакта балалар тәмәке тартасылары килә, тәмәке тарталар. Алар инде ни өчен тарталар? Өлкәннәргә, то есть зур кешеләргә ошыйм дип, тизрәк аларның инде теге зураясы килә. Аларның инде русча әйтмешли крутой буласылары килә. Тәмәке тарткач инде алар крутой үзләрен сизәләр бер-берсен инде. И шул сәбәпле шайтанның вәсвәсәсе белән тәмәкегә керешеп китәләр. Аннары мал-мөлкәткә дыян ул зыян сала. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва кулу вашрабу ва ла тусрифу иннаху ла юхиббул мусрифин" ди. 7 сүрәдә 31 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Ашагыз ди, эчегез ди, исраф китермәгез. Дөрестә Аллаһ Тәгалә исраф китүчеләрен, итүчеләрен яратмый ди. Тәмәке ул исраф. Беренчедән, аның өчен э, плантацияләр, анда басулар бар, үстерәләр. Ул исраф була, аның урынына бәрәңге утыртса, мәсәлән, или ипи утыртса, күпме файда булыр иде. Аннары эшчеләр килеп, аны җыеп китәләр, уже исраф була. Фабрикалар бар, фабрикада кешеләр эшлиләр, күпме аңа акча китә. Анда ни өчен Кеше үз-үзенә зыян салыр өчен инде. Кеше үз-үзенә зыян салыр өчен инде. Кеше тәмәке тарта, үзенә зыян сала. И мин э, беләсе килде, тәмәкене күпме тора бәясе, мин аны вообще ул турында даже уйламадым да. Менә тәмәке турында теге тема әзерләгәч, күпме тора микән тәмәкенең бәясе дигәндә, Кибет ерак бит инде, барып булмый. Э, тиз генә интернетка бастым да и сорадым, интернеттан инде күпме тәмәке тора. Иң киме 117 сум дип миңа интернет бирде инде. 117 сум. Иң киме. Мальборо булса 250 сум тора икән. Иң кыйбатлысы 24 евро дип язылган. Ул 2500 сум сала, санала инде бер пачка. Әгәр дә мин санадым, әгәр дә кеше шушы тәмәкене тартса көн саен инде и мин сорадым интернеттан, кеше в среднем көненә ничә сигарет тарта? Монда чыгарды 17 сигарет дип чыгарды инде. Кеше тарта. Ну, уртача инде. Может, кемдер кимерәк, кемдер күбрәк инде, ансын мин белмим инде. Әгәр дә кеше, мәсәлән, 17 сигарет кенә тартса, мин санадым, 117 сумнан ул вакытта елына 42750 705 сум килеп чыга. 42 42 705 сум. Это самый дешевый сигареты булып санала инде. Мальборон тартса, ул вакытта 91250 сум килеп чыга. Ну, әгәр дә без алсак, мәсәлән, 42705 сум, кешенең, мәсәлән, корбан чалырга акча юк икән. Менә, пожалуйста, сиңа акча корбан чалырга. Бер ел гына тартма, монда ике корбанлык, өч корбанлык акча синең чыга. Әгәр дә кеше 10 ел тартмаса, хаҗга барып кайта ала. Менә 10 10 тап 10 тапкырласан, или даже кем теге кыйбатлы сигарет сорта, э, тарта икән. Менә ягъни сигарет тартуның бөтен җирдән зыян килә икән. Ә кайдан башлана ул? Кечкенә вакыттан башлана. Кечкенә вакыт, ул вакытта инде кеше теге әзмәс үскәч, үзенең теге араларында крутой буласы килә. Выделяться итәлесе килә, теге урысча әйтмешли инде. Моны мактасынар дип итәсе килә. И шуның белән ул тәмәке белән аерыласы килә инде э, теге үзенең иптәшләре янында. Ә иптәшләр моны күрә бит инде, аларның да бит инде тик торасы килми бит инде. Аларга фитнә була бу. Алар да тартып китәләр шуның белән. Әле боларның акыллары юк бит инде. Аннары 20 яшь булгач, 25 яшь була, 30 булгач, 40 булгач, 50 булгач, э, сәламәтлеккә зыян китергәч, менә ул вакытта уже башына бәрә ул. Но уже соң була. Бер профессор теге видеода таныган им, Жданов сөйли. Теге кино күрсәткәннәре Белое солнце пустыни дигән. Анда бер э, теге урыс кешесе снимать ителә инде теге аны корабльдә да теге тегендә э, шоклаталар инде. Менә шушы артист Ди, шул хәле тәмәкене күп яратты, ди, что туктый алмады, ди. Аңар әйткәннәр, син гангрена инде, ди, хәр аягыңны кисәсе, дип. Ул бар туктый алмады, аны бер аягын кискәннәр, икенче аягын кискәннәр, таги шулай үлеп киткән ул. Аннары инде знаменитый вратарь булган тоже сөйли ул, исемен оныттым мин аны. Ул да әйтте, аңа да әйткәннәр врачлар, әгәр дә туктамасаң, син гангрена, анда аякларын кисәбез. И ансы да аяклардан все лишился инде. Аны шул белән үлеп киткән инде ул. Да, ул может бөтен кешегә дә эләкмәскә теге ул гангрена. Но барыбер ул зыян килә. Зыян килгәч, ул сәламәтлеккә зыян китерә, Аллаһ каршында без җавап бирәчәкбез, иншалла, теге дөньяда. Субханак ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Вассамиу дуа. إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصوم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم الخلفاء الراشدين أمر المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منكم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والباغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وعز وأجل وأعلى وأتم أكبر وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.